Баландыш кунакчыл менә Баландыш җирлеге безне шулай матур итеп каршы ала. Гомумән менә төзек шушындай булган матур тырыш халкыбыз яши монда. Аларның үзләренең хезмәте белән, алар менә монда бүтән булдырган объектлар, чишмәләр шулай бит, менә ниндидер арт объектлар дип әйтик инде шулай бит, парклар, бүтән исләгән шушындагы халыкның тырышлыгы, аның башында тора менә Рөстәм Шамсуәлиев үзенең командасы белән. Бүген инде көн дәвамында сезнең белән матур итеп, күңелле итеп ял итәргә, шуңа күрә без сезнең белән бергә бәйрәм белән.